Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Матур киләчәк өчен сайлау киләсе елда төзекләндереләчәк җәмәгать киңлекләре һәм ишегаллары өчен тавышны күп функцияле үзәктә дә биреп була. Юл өчен сугыш, ни өчен Росинка ширкәте бакчачылары үз бакчаларына эләгә алмый. Татарстанда яшәүче тагын 38 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалуда коронавирусның 14 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 29 апрельгә Татарстан буенча барлыгы 20417 авыру очрагы теркәлгән, аларның 17499 терелгән, 44 узган тәүлектә. Матур киләчәк өчен сайлау чараларының 2022 елда төзекләндереләчәк җәмәгать киңлекләрен һәм ишегалларын сайлау мөмкинлеге бар. Күп функцияле үзәктә яисә өйдән чыкмыйча гына смартфон яки компьютер ярдәмендә тавыш бирергә мөмкин. Тулырак Лилия Гатина материалында. Күп функцияле үзәккә килүчеләр волонтерлар яныннан узып китә алмаячак, алар чалларның ишек янында каршы ала. Орион яшьләр үзәге активистлары шәһәр халкын тавыш бирүдә катнашырга һәм чаллыда нинди иҗтимагый киңлекне яңарту таләп ителүен бергәләп хәл итәргә чакыра. Беренчеләрдән булып Шафыйка Насибуллина тавыш бирде. Хәзер ул башкаларны да үз артыннан иярергә чакыра. Заходите в личный кабинет в Госуслуги РТ. Выбираете голосование по определению общественных пространств для благоустройства в 2022 году. Выбираете город Набережные Челны. Далее. И здесь у вас появится список, и вы выбираете, что вы хотите, чтобы благоустроили. Сайлау бик тә тәэсирләндерерлек. Бөтен Татарстан буенча 200-дән артык объект тәкъдим ителгән. Иң күп тавыш җыйган иҗтимагый киңлекләр уңайлы шәһәр мохитен формалаштыру федераль программасы буенча төзекләндереләчәк. Моннан тыш республика халкына үз тәкъдимнәрен дә кертергә тәкъдим итәләр. Безнең ясаган паркларында бөтенесен җимереп кенә баралар. Яшьләр бигрәк тә хәзер. Күбесендә инде парк менә су буйларын бигрәк карарга кирәк. Такая энергетика асларында вообще чирак. Балалар өчен дә уйнар өчен урыннар күбрәк булсын, яшеллек күбрәк булсын, чәчәкләр, утырырга урыннар күбрәк булсын. Шул ук чүп ташлар өчен урыннар да булса, бик шәһәрне матурландырыр иде. Исемлектә Табиев һәм Габдулла Тукай яр буйлары, яр буе паркы, Азатлык мәйданы, шулай ук чаллы ишегаллары бар. Тавыш бирүдә 14 яшьтән алып теләге булган һәркем катнаша ала. Страштыру күп функцияле үзәктә һәм республиканың дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталында үткәрелә. 30 майга кадәр тавыш бирергә мөмкин. Лилия Гатина, Александр Кащеев, яңалыклар. Бакчачылар үзе бакчаларына барып җитә алмый. Мондый проблема белән безгә Росинка ширкәте бакчачылары мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, йортлары янына бара торган юл шлагбаум белән ябылган урынга хәбәрчебез чыкты. Бу уртак юл бер яктан Ратник, икенче яктан Росинка бакчачылык ширкәте урнашкан, әмма әлеге юлдан бер бакчачылык ширкәте вәкилләре генә йөри ала. Чөнки бу елны ремонтлау һәм хезмәт күрсәтү белән Ратник бакчачылыгы шөгыльләнә. Шлагбаумны ачар алдыннан һәр территорияга автомобиль керткәнче сакчы һичшиксез пропускны тикшерә. Росинка бакчачылыкларының мондый өстенлекләре юк. Тут же дорогу надо постоянно подсыпать, ее делать, понимаете. А все же, общество там тоже большое, машин много ездит же. И газельки приезжают, и все прочее. Раньше они договаривались, то общество платило сюда. Ә хәзер ул түләми, шуңа күрә Ратник ширкәте рәисе күрше бакчачылар өчен юлны ябырга булган. Я вот как обыватель, как садовод хочу вот что сказать. Да, есть проблема, да, наш председатель как бы блокирует этих, да. Но я на стороне нашего председателя. В каком плане? Решение суда есть, говорит председатель наш. По решению суда Росинка должна 8 тысяч, по-моему. Это 8 тысяч, это одна машина, один КАМАЗ, неполный. Ике бакча ширкәте рәисләре арасында каршылык издән генә сугышка әйләнмәгән. Росинка рәисе аңлатып узганча, юлга хезмәт күрсәтү өчен түләргә ул каршы түгел. Мы неоднократно к ним обращались с письмами совсем. Прошу предоставить расчетный счет для перечисления денежных средств, установленные судом. Ни ответа, ни привета, ничего нету. Ә бакчачылар зыян күрә, үз участокларны эләгү өчен зирәклекне кулланырга туры килә. Берәүләр күрше бакчачылардан үткәрүләрен сорый, икенчеләре машиналарны шлагбаум артында калдыра. В прошлом году отдали 1000 рублей и ездили за пропуск. Она типа сказала, что эти деньги пойдут на дорогу. Мы отдали 1000 рублей, ездили. А в этом году нельзя было так договориться? А не знаю, мы тоже заплатили.
Да, мы Ну не пока, против, пока да. куда нам идти, мы же не знаем. Вот тут пикет был, когда на днях опять. Скорее всего, через день опять будет то же самое, 1 мая. А давно такая проблема? Это уж 3-й год. Бакчага кирүү белән бәйле проблемалар күрше бакчачылар белән генә күзәтелми икән. Ратник ширкәте вәкилләре сүзләренә караганда, үз участоклары өчен бюджетка кулдан түләүдән баш тарткан өчен алар да үз рәисләренең санкцияләренә эләккән. Вот такие пропуска. Вот они. Мне вот То есть они никак не задекларированы, получается? Ничего. Просто вы Ничего. сами за свой счет купили? Да. Она за мои деньги заказала типография сделала. По 50 рублей мы их купили. И нигде она ни налог, ничего не платит. Садоводы садового общества «Росинка» должны проезжать по своей территории. У меня есть ответы от МЧС и есть ответы от ГАИ, где указано, что ему выписано представление для того, чтобы он обеспечил проезд своих садоводов по своей территории. Ратник ширкәте рәисе якын арада Росинка бакчачылары белән килешү төзергә ниятләвен аңлатты. Бу очракта бакчачылар юлдан файдалана ала, әмма документны 2 як та имзаларга тиеш. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Орлыклар, үсентеләр, декор элементлары, экспокамы күргәзмәләр үзәгендә сезонлы ярминкә ачылды. Сатып алучылар йорт һәм бакча өчен кирәк булган барлык әйберләрне алу белән бер рәттән белгечләрнең киңәшләрендә ишетә алачаклар. Ярышник, он цветет розовым, плод красный, крупный. Җиләк җимеш, яшелчә һәм декоратив культуралар, орлыклар, ярминкәдә сыйфатлы үсемлекләр сатып алырга һәм аларны үстерү буенча киңәшләр алырга мөмкин. Наш питомник выращивает растения для вертикального озеленения. Это у нас бакопы, немезии, петунии. Зур ассортимент теләсә кайсы бакчачыны да шаккаттырачак. Ярминкәдә илнең төрле почмакларынан продукция, шулай ук сезонлы орлыклар тәкъдим ителә. Глаза разбегаются. Где бы взять гектаров 10, все будет посадить. Хочется все приобрести, хотя у меня уже на даче полно всего. Сатып алучыларның йорт һәм бакча өчен декор элементлары сатып алу мөмкинлеге бар, яки йорт төзү турында да уйланырга мөмкин. Мы строим СИП-панельные дома энергоэффективные из новых материалов. Изготавливаем СИП-панели с пенополиуретана. Устанавливаем приточный клапан, который позволяет убрать излишнюю влагу, чтобы не было плесени. Күргәзмә 28 апрельдән 2 майга кадәр эшләячәк. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 30 май көнне сәхәр 12 сәгать 37 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 6 минутта башлана. Ураза вакытында тыелган гамәлләр бар, буларга файдасыз, әдәпсез сүзләр сөйләү, мунчага кирип озак утыру, суга чумып кыйыну, сагыз чәйнәү, үбешү, авыз ачмыйча 2 көн рәттән ураза тоту, нинди дә булса берәр гынах эш кылу, авыр көчәйгәнен белә торып ураза тоту керә. Уразаны борчак кадәр генә булса да ризык бір тамшы булса да су ишүм, дару ишүм, укол кадатум, якынлык кылу буза. Буларны истән чыгармаска тырышу сырала. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на ярмарку саженцев, рассады и инвентаря «Дача, сад, огород. Весна 2021» с 28 апреля по 2 мая в выставочном центре «Экспокама». За опыт ФК ЗТО приглашает на работу специалистов. Телефон 8 800 721 06.